Мин ишетеп үгетләрне, минем өчен ник син әни эзлисең егетләрне? Вакытыңны әрәм итмә, юкка тырышма бүтән. Кемгә насыйп икәнемне мин тик үзем хәл итәм. Әни, гаепләмә яме, мин әле җыенмыйм кияүгә. Әни, йөреп калыйм әле, үзем беләм кемне сөяргә. Әни, нигә син үзсүзле, ә мин үзсүзлерәк тагын да? Әни, син дә минем кебек булгансыңдыр бит яшь чагында. Монысы кем бездә тагын? Утыра яңа егет, рәхәтләнеп шәйләр эчә, үз өендәге кебек. Ник чакырдың аны, әни? Кирәк түгел дим, аңла. Мин киеннән бизәнәм дә, чыгып китәм урамыга. Әни, гаепләмә яме, мин әле җыенмыйм кияүгә. Әни, йөреп калыйм әле, үзем беләм кемне сөяргә. Әни, нигә син үзсүзле, мин бит үзсүзлерәк тагын да? Әни, син дә минем кебек булгансыңдыр әле яшь чагында. Әни, гаепләмә яме, мин әле җыенмыйм кияүгә. Әни, йөреп калыйм инде, үзем беләм кемне сөяргә. Әни, нигә син үзсүзле, мин бит үзсүзлерәк тагын да? Әни, син дә минем кебек булгансыңдыр бит яшь чагында. Булгансыңдыр бит яшь чагында.